Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Татарстан китап нәшриятының сайты турында нәрсәләр әйтергә була. Ул нинди функцияләр башкара һәм кайчан берләштерә башлады, кыскача аңлатып үтсәгез. Сайт күптәннән эшләп килә инде ул. Tatkniga.ru сайты ул беренче чиратта менә шул интернет кибет буларак ачылган булганда, шулай эшен дәвам иткән. Соңгы 2 ел эчендә без аны тулысынча өр-яңадан бөтен эшне анализлап, бөтен яңа мөмкинлекләрне файдаланып, бу сайтны тулыландырдык. Һәм дә инде соңгы заманының соңгы таләпләренә туры китерерлек иттереп яңарттык ул сайтны. Бу инде беренчедән ул дизайн ягына караганда да, аннан соң сайтка керүчеләргә уңайлы һәм җайлы навигация булдыруда. Аннан соң инде иң мөһиме сайтта кызыклы мәгълүмат туплау эшен башкардык без. Бүгенге көндә инде менә анда бу сайтта урнаштырылган китаплар саны 2000-гә якынлашып килә. Бу зур эш, шуны әйтәсем килә, бу китапларның авторлары инде бүгенге көндә исән булмаса, аларның варислары белән договорларга кул кую да эше. Бу 2000-гә якын договор дигән сүз кимендә. Варислары күбрәк булган чиракта инде тагы да күбрәк. Аннан соң күп кенә китапларны электрон вариантын булдыру һәм бу сайтка урнаштыру өчен аңа махсус программага кертеп конвертацияләү. Бу гади генә PDF форматында түгел, укырга җайландырылган, җайлы гына бармак белән генә китап битләрен ачып карарлык иттереп эшләнелгән яңача бу шундый бер китап сөючеләр өчен, китап укырга яратучылар өчен актуаль мәйданчык булыр дип өметләнәбез. Хәзерге вакытта менә күпме китап кертелгән һәм менә бу китапларны укыр өчен нишләргә? Әйтүемчә, инде бүгенге көндә безнең төгәл генә әйтә алмыйм, чөнки көн дәвамында да үзгәрешләр кертергә мөмкин, чөнки безнең китап нәшрияты уртача алганда елына 200 исемдәге китап чыгара. Һәм бу инде эш көннәрен, ял көннәрен аралап куйсак, һәрбер эш көнне бер яңа китап дигән сүз. Безнең бөтен яңа китаплар бу сайтка эленеп килә. Һәм алар белән танышырга мөмкин. Иң беренче чиратта шуны әйтәсем килә, сайтта урнаштырылган китапханәдә бөтен китаплар да бушлай. Аларны җайлы гына кереп укырга була. Шул ук вакытта иң популяр китаплар саны инде 200-300 китап сайтның интернет кибете аша сатып алырга мөмкин. Инде басма вариантларына килгәндә, бу инде интернет кибет шулай ук эшен дәвам итә, электән эшләп килгән интернет кибет. Һәм шуны әйтәсе килә, бу сайтны без хәзер камилләштергәннән соң, ягъни яңача эшләп бетергәннән соң, безнең сайтка керүчеләр саны да арта башлады. Күрәсең, аларга да мондый җайлы, уңайлы һәм яңача эшләнгән сайт күңелләренә ошагандыр дип уйлыйм. Моның төп мисал итеп шуны әйтәсем килә, монда менә 2 ел элек керүчеләр географиясын карасак, анда менә Россия күләмендә 15-16 регионнан кирип китап сатып алучылар булса, бүгенге көндә бу сан инде 37 регионга җиткерелде. Һәм инде безнең сатып алучылар 37 регионда бар. Китапта сайтта теркәлү ничек үтә? Кеше керде сайтка, теркәлмичә дә ул. Ул теркәлмичә дә үзе китап укый ала. Теркәлергә монда китапны сатып алу кирәклеге булса, моны теркәлергә кирәк.
Ол бик жайлы. Һәм бүгенге көндә иң популяр Litres, Amazon сайтларындагы шикелле үк жайлы гына теркәлеп була. Монда теркәлмичә генә, әгәр дә синең теләгең теге яки бу китапны сатып алырга теләгең бар икән, теркәлергә вакытың юк икән, син ул теркәлмичә генә дә үзеңнең кәрҗинеңә, сатып алу кәрҗиненә дип әйтим инде, шушы китапларны куя аласың. Ә инде кайчан вакытың булганда, яңадан кирип теркәлеп сатып ала аласың аны. Сатып алу мөмкинлекләре дә шактый, төрле карта белән дә түләсәң була, почта аша да заказ биреп, инде китап килгәннән соң гына да түли торган иттереп тә эшләргә була. Бу инде басма китапларга килгәндә. Ә инде сатуга чыгарылган электрон китапларга килсәк, ул безнең басма китапларның бәясенең яртысын тәшкил итә. Ягъни менә 100 сумлык китап сатыла икән, китап киштәсендә бар икән, безнең сайтта ул 50 сум торачак, электрон варианты. Һәм тәҗрибә нәрсәне күрсәтә, кешеләр кәгазь вариантны хуп күрәме, әллә электроннымы, кайсысы нинди тенденция күзәтеләме? Бүгенге көндә һәрбер китапның үз укучысы бар. Чыннан да инде әгәр дә син электрон вариантын яратасың икән, син күбрәк аларны укыйсың. Һәм яшьләр күбрәк электрон вариантны карыйлар. Аннан соң без анализлап караганда, электрон китаплар арасында иң сатыла торган китапларны карыйбыз. Аларны чагыштырабыз басма вариант китаплары белән, басма китапларның индигеләрен сатып алучылар саны белән. Бүген инде чынлап та әйткәндә басма китаплар күбрәк сатыла. Әмма ләкин электрон китап сату да артканнан арта бара. Елдан елга ул һәм арта барачак та. Менә әйтергә мөмкин, барлыгы сездә ничә исемдәге китапны сатып алырга мөмкин. Электрон вариантта мәсәлән, һәм шушы яңартылган электрон вариантта һәм Менә шул әйтүемчә 2000 китапның 300 сатып алырга мөмкин. 300. Иң популяр китапларны электрон китаплар һәм кәгазь вариантта китаплар чагыштырмачы булса да әйтеп китергә мөмкин. Дөресен әйткәндә, иң популяр китап ул электрон вариантлар арасында ул шул Гүзәл Яхинның Зөләйха күзләрен ача дигән татарча без тәрҗемә итеп чыгарган китабыбыз. Басма вариантлары сатуда бетте ул, ярты ел эчендә 1000 тираж белән сатылып та бетте. Һәм хәзерге көндә ихтыяҗ бар. Кешеләр сорыйлар, кайдан алып була. Без аларны үзебезнең сайтка юнәлтәбез һәм алар бәлки шуңа күрәдер шушы китапның электрон варианты иң популярдыр да дип уйлыйбыз. Шунысы кызык. Икенче урында, мәсәлән, электрон китаплар арасында бу русча, инглизчә һәм татарча өч телдәге компьютер терминнары сүзлеге. Күрәсең, бу компьютер терминнар сүзлеге интернетта да урнашкач, электрон вариантын сатып алучылар саны күп булуы, ул безнең сайтка күбрәк компьютер белән кызыксынган кешеләр кирүе турында да бәлки шуны исбатлыйдыр. Инде басма китапларга килгәндә, беренче урында Яшерин Батырын түгел, ул татар халык ашлары китабы Юнус Ахмәтҗановтан. Ул инде ничә тапкыр яңадан бастырылды һәм һаман сайын сатылучы китапларның иң лидеры дип әйтергә була, беренче урында бара. Былай әйткәндә, тагын гомуми анализны карасак, гомумән сатылган китапларның 70% диярлек ул балалар өчен язылган китаплар. Нинди генә булмасын, бу рәсемле китаплармы, шигырьләр булсын, гомумән 70% диярлек ул балалар өчен китаплар. Шулай ук кызыксынга тарихи китаплар кызыксындыра. Без бит күп кенә ярминкәләргә, башка регионнарга, татарлар күпләп яшәгән регионнарда барып, анда шул ярминкәләрдә катнашырга тырышабыз, аларга үзебезнең продукцияны җиткерергә тырышабыз һәм анда сатылган китапларны карасак, анда шул беренче чиратта татарлар тарихы турында сатыла китаплар. Татарстан белән танышу турында, Татарстанның бүгенгесе турында да, Казан буенча путеводитель дип әйтик инде, ул 3 телдә шул
бірінші сатыла тұрған китапларының бірісі. Чөнки анда баргач, чит төбәкләргә барганда, біз күпләп татарлар яши торган төбәкләрдә алар Казанны сагыналар һәм үзләренең планнарында кайчан да барырга планлаштырып торалар. Мен киләсе елга барам, Алла бирсә дип, 1-2 айдан барырга үзләренең планнары белән безнең белән бүлешәләр дә, аннан соң нинди китап алыйк дип сораганга, без инде шул путеводительне тәкъдим итәбез дә, Казан буйлап йөрергә кайда ул сатыла. Һәм әйткәнемчә, инде тарихи Алтын Урда чорыннан башлап бөтен тарихи китаплар олар киштәдә озак сакланып тормый, сатылып бетеп бара. Аеручы язучыларга, мәсәлән, кызык бер шагыйрьләргә, хәзерге заман шагыйрьләре, язучыларның Biz үзебезнең еллык план төзегән вакытта да, менә шушы нинди китаплар сатылганын карап, шу киләсе ел планына да шундый китапларны кертергә тырышабыз. Һәм язучылар дигәннән, язучылар алар бит хискә бирелүчән, аларның талантларын, аларның теге ниндидер муза дип әйтик, килгәндә нәрсә язарга, теге ихтыяҗ булганны язарга куша микән, ул бит алар күп очракта все-таки үзләреннән торып язалар. Мен үз нинди тарихи әйберне бит, аны тарихны үзгәртеп тә, нитеп тә бер нәрсә эшләтеп язып булмый. Ул минемчә анда анализларга урын бар. Язучылар все-таки язалар, алар үз тормышын, үз күрешенә, теге вазгыятны карап, шуннан үзләренең һәрбер нишасы барыдыр дип уйлыйм мин. Монда язучыларны просто так кына бер-ике ни белән генә анализлап булмый. Һәрбер язучы ул үз темасына язарга тырыша. Шигырьләрне генә дә алганда бит анда темалар төрлелеге һәм ул һәрбер язучының үзенчәлекле икәнлеген күрсәтә. Һәм монда алар төрле. Монда менә шушындый язучылар кирәк безгә дип әйтеп кенә булмый монда. Шигърият укыламы, мәсәлән, күләмле әсәрләрне, хикәяләрне әйтеп буламы инде. Сатып менә шул халыкта ихтыяҗ кайсына зур? Менә сатылган китапларны алганда шигърият кызганычка каршы иң соңгы урында. Бүгенге көндә күрәсең, шигърият бик халыкта ихтыяҗ тудырмыйдыр дип уйлыйм мин. Күләм проза укыла, күбрәк шундый. Менә шул күптәнге китапларда укыла. Менә мәсәлән, теге күптән язылган, узган ниләрдә, гасырларда чыккан китаплар. Монда халыкта төрле бит безнең. Безнең бит бөтен халыкта бер үк дип әйтеп булмый. Мин шигырьләр укырга яратам, мәсәлән. Син проза яратасың. Монда бүген, иртәгә мин прозага күчәм, син шигырьгә күчәсең. Монда инде гомумән укырга ярата торган кешеләр белән эш итәргә туры килә һәм бүген аларның ихтыяҗы бер, иртәгә икенче булырга мөмкин. Менә язучылардан шундый сүз ишетергә мөмкин инде, кайсы вакытта укымау алар яшьләрне, мәсәлән, укымаулар рәйгиләр, кайберәүләре дип әйтим. Тенденция менә нәрсәне күрсәтә? Укучылар саны кимиме, артамы, әллә бер килеш торамы? Әйтеп буламы ниндидер күзәтү ясап? Монда күзәтү ясарга кирәк. Беренчедән. Кими дип әйтмәсәм. Кимими. Артканнан арта бара. Монда бәлки мәктәп балаларын алсак, аларның үз программалары бик авырдыр дип уйлыйм мин алар өчен. Үземнең дә 2 бала булганга күрә күреп торам. Хәтта балалар өчен кайчагында өйгә китаплар алып кайтам, аларның ул китапларны актарып карарга вакытлары да булмый, чөнки дәресләре дә күп әзерлисе бар. Аннан соң укыту программасында да күп кенә китапларны укырга кирәк. Ул бит әдәби китапларда, әдәби басмаларда бар бит укыту программасында. Мәҗбүри рәвештә дә укыталар бит. Шуңа бәлки алҗап нәйтеп, хәтта менә хәзер бит инде интернет заманы бик нәйткән үсеш алган. Шуңа күрә без дә шул уңайдан файдаланып
шушы электрон китапларны булдырырга уйладык та инде. Но шуны әйтү мөһим монда, ул беренчедән бу проект безнең президентыбыз тарафыннан да яхшы кабул ителгән проект һәм безнең агентство, Татмедиа агентлыгы тарафыннан да монда каршылыклар килмәде. Без бергә киңәшеп бу проектны булдырдык һәм киләчәк күрсәтер аның мөһимлеге һәм кирәклеген әле күрербез дип өметләнәбез. Яхшы көннәрен. Хотя бүгендә начар дип әйтеп булмый. Мин шунысын әйтәсе килә, бу проект белән танышкан, әгәр дә танышучыларның теләкләре бар икән, мин аларны тыңларга һәрвакыт риза. Хәтта мин сезгә даже үземнең шәхси электрон почтамны да калдырырга әзер. Сезнең аша менә бүгенге караучылар да, язмаларны укучылар да бәлки ниндидер элемтәгә кереп, бу сайт турында фикерләрен әйтә алырлар миңа. Бәлки үз ниндидер китап күрмәсәләр, теге яки бу китапны күрәселәре килсә, без аны урнаштыру юлларын табарбыз. Әгәр дә сайтның ничек тә яхшырту ягыннан тәкъдимнәре булса, без аларга һәрвакытта ачык һәм тулысынча хуплап кабул итеп алырбыз. Шул минем төп теләк шунда, минем белән элемтәгә кереп, үз фикерләрен әйтсәләр иде безнең татарларыбыз һәм бу сайттан файдалана алган кешеләр безнең халкыбыз дип әйтик инде. Язучылар, шагыйрьләр санын алсак, анда да аларның күләме дип әйтик, яшьләр арасыннан артта барамы, кими барамы, шулай ниндидер күрсәтүләр әйтергә мөмкин. Без бу өлкәдә бик күзәтү ясамыйбыз. Безнең өчен безнең язучыларыбыз булуы ул чыннан да иң төп кирәкле, безнең эшчәнлегебез дәвам итсен өчен ул бер караганда шимал шикелле дип әйтергә була инде. Язучылар булмаса, китап нәшриятының да кирәге юк бит инде. Шуңа күрә без аны язучыларны аларның яше буенча аермыйбыз. Чөнки яшьләр арасында да талантлы әйберләр яза торган кешеләр бар. Олы яшьтәгеләр арасында да начар язучылар бар дип әйтергә була. Без махсус аларга бит әле бәя бирү дә бер кеше тарафыннан дөрес булмый. Шуңа күрә без Татарстан китап нәшрияты каршында күптәннән инде совет эшләп килә, махсус совет. Анда инде безнең күренекле язучыларыбыз, шагыйрьләребез кергән ул советка, галимнәр һәм шушы эшкә битараф булмаган кешеләр. Инде безнең шул ук вакытта Татарстан китап нәшрияты бүлек мөдирләре дә кергән һәм нинди китапны чыгармау мәсьәләсендә без елга берничә тапкыр очрашып, бер-беребезне тыңлап, киңәш итеп, фикер алышып, план төзибез. Монда инде яшькә карап план төзелми. Монда әсәргә карап, аның яхшымы, начармы, файдалымы, кирәклеме һәм сатылачакмы, төрле маркетинг эзләнүләрендә алып, шул ук нинди китаплар күбрәк сатылуын истә тотып, шуннан алып план төзелә. Һәм инде бу планга керер өчен безнең кулъязмалар һәрбер елның сентябрь аенда без сентябрь аенда тотынабыз план төзергә һәм сентябрь аена кадәр килгән кулъязмаларны бөтенсен анализларга өлгерәбез. Шул кулъязмалар арасыннан сайлыйбыз. Безгә инде әгәр дә нинди дә булса кешенең үзенең әсәре, китабын чыгарга, бастырырга теләге булса икән, безнең ишекләр ачык. Без һәр вакытта да һәр кемнең дә кулъязмасын алып, укып, өйрәнергә әзер. Инде мәсәлән китап чыгару чыкмау инде бу совет утырышында хәл итә торган мәсьәлә. Ягъни мәсәлән китапны ниндидер исеме, ниндидер теге
yazıcılar arasında da derecesi bulmagan kişi de kitap, kanunlu kişinin kitabı çıkargan mümkün boşlar. Mümkin. Бушлайгына да түгел, әле өстәвенә гонорарын да түләйбез әле без аны. O kitap авторына. Buna anlamışa Sovet hali. Совет хәл итә һәм инде объектив фактлар бар бит инде. Ул мәсәлән бу әсәргә ихтыяҗ бармы, сатылачакмы? Ул бу бөтен нәшриятларда да андый процесс бар. Бу бәя бирелә инде үзебездә иштәге кухня инде бу. Бу китап сатылачакмы, он актуальмы, язучысы һәр бит инде яхшы китап чыгарыр өчен бик күп зур нәшрият тарафыннан ишенлек тә алып бару кирәк түгел. Иң беренче чиратта яхшы язучы булу кирәк. Табигатьтә шундый яхшы язучылар бар икән, нәшрият аның китабын чыгара да җайлы гына акча да эшли ала. Әмма ләкин шундый бүгенге көндә сатып алучылары үз менә бу китапны сатып алырлык аудитория булырлык шундый бүгенге көнгә туры килгән заманча ничектер актуаль яза торган язучылар булу кирәк. Менә мәсәлән biz klassiklарны алсак, менә бу 200 kitapның аны күпмесе klassiklар әсәре безнең әдәби мирасыбыз дип әйтгәндә. Күпмесе хәзерге Монда төрлечә була. Менә мәсәлән, аны санар өчен кул язмалар саны уртача алганда 500-600 кул язма. Елына инде. Бу шушы 500-600 кул язма эченнән бер өлешен сайлап алу, классик туры килә булганда, без жанр буенча сайлаймыз, без все-таки нәен карыйбыз аны. Төрле яклап, менә шул совет утырышында фикер алышып, менә шунда киңәшеп, нинди китап безнең халкыбызга кирәклерәк, кайсы халкыбызга ихтыяҗын канәгатьләндерерлек китаплар, кайсысына ихтыяҗ бар. Менә шул китапларны чыгарырга тырышабыз без. Укучылар ягына килгәндә, мәсәлән, кайсы төбәкләрдә татар китабын күбрәк укыйлар? Кайсы төбәкләрдә укуын әйтүе авыр, чөнки без бит бөтен төбәкләрне дә әйләнеп чыгып андай анализ ясамадык. Әмма ләкин шул кайсы төбәкне шушы интернет кибет мөмкинлекләрен генә алганда, кайсы төбәкләрдән безнең китапларны күбрәк сатып алалар икәнлеген әйтә алабыз. Бу иң беренче чиратта инде үзебезнең Татарстаныбыз, ул беренче урында. Бу бәлки әле тагын безнең мондый басма китапларны сата торган кибетләрнең җитмәүлегеннән дә чыгып килеп чыгадыр. Безнең Татарстанда шушы электрон мәйданчыктан китаплар сатып алучы саны иң күбесе. Икенче урында инде Мәскәү өлкәсе бара. Бу моны аңлатып була. Бу безнең татарларыбыз шулай күпләп яши торган төбәкләрнең берсе. Өченче урында Башкортстан, 4нче урында Оренбург өлкәсе. Һәм башкалар. Инде әйткәнемчә, тулысынча алганда инде бүгенге көндә менә шу интернет кибет аша китап сатып алучылар географиясы 37 регионга җитте. 37 регионнан сатып алучылар бар безнең. Чит илдән сатып алмыйлар пока. Ансы бәлки аларга мәгълүмат барып җитмәгәндер, бәлки сезнең ярдәмдә барып җитәр. Чит илдән сатып алучылар әлеге көндәгә юк. Булай үземнең таныш белешләремнән сораштырганда, чит илдә яшәүчеләр арасыннан алар күп очракта я үзләренең танышлары Казанга килгәндә шулар аша китапка заказ бирәләр, я үзләрем монда килгән вакытта китап сатып алып китәргә тырышалар. Чөнки почта чыгымнары китап бәясен караганда бермә-бер бәясен арттыра. Шуңа күрә шул юлларын эзлиләр инде китап сатып алуның. Шуны истә тотып та инде безнең интернет кибетебез, ул кайсы илдә урнашсаң да, кайсы илдә яшәсәң дә, электрон вариантны почта чыгымнарсыз нисез генә турыдан-туры сатып алу мөмкинлеген бирә.
Татарстан китап нәшриятының китаплары ул Татарстанның һәр районында сатып алырга мөмкинлегендәге менә китапны укучыга килеп китереп җиткерү дигәннән менә мәсәлән авылларга килеп җитү өчен нәрсә җитми дип әйтелгән. Хәзер күп җирдә мәсәлән шәхси кибетләр. Бүгенге көндә бит инде интернет челтәре бөтен авылларга да кирип җиткән безнең республикабызда. Һәм интернет аша tatkniga.ru'га кирип интернет аша китап сатып алырга беркем дә комачауламый. Почта аша да илтеп бирә. Мин дөресен әйткәндә үзем дә район җирендә яшәү һәм даими рәвештә үзем менә шушы безнең мәйданчыкка кирип тикшереп карыйм. 2 тапкыр китап сатып алганым булды менә махсус. Ничек китереп бирәләр микән? Почта ашамы? Почтага барып алырга туры киләчәк микән? Хәтта шалтыраталар, китереп бирәләр, почтальоннар китерәләр. Китапның Татарстан эчендә булганда китапның бәясе алай ук бик артмый. Теге Австралиядә яшәүче татарга кыенрак туры килә ул яктан. Аңа китапның бәясе шактый артып киләчәк. Электрон варианты инде бәясе үзгәрми. Дөньяның теләсә кайсы җирендә яшәсәң дә, шул бер бәядән электрон вариантын сатып алып, татар әдәбияты белән, татар китабы белән танышырга мөмкинлек бар. Инде районнарга килгәндә, безнең басма китапларын алганда, ул безнең якынча 800-гә якын бүгенге көндә без аларны контрагент дип йөртәбез. 800-гә якын контрагентларыбыз бар. Бу инде шәхси хезмәткә эшмәкәрләр. Алар бездән китапларны, сатыла торган китапларны килеп алып китәләр һәм үз кибетләрендә саталар. Без монда чынлап та аларга син теге яки бу китапны ал дип әйтә алмыйбыз. Алар үзләре сайлыйлар. Үзләренең кибетләре урнашкан җирләрен истә тотыпмы, мөхитне истә тотыпмы, алар инде безнең ассортименттагы төрле китапларны сайлап алып китеп үзләрендә саталар. Язучыларның киноларның төп теләге аларның әсәрләре укучыга барып җитү. Шул рәвештә менә хәзер әйтеп буламы, менә бу сайт эшли башлагач, аларның чыккан һәр китабын укучы сатып алырга мөмкин Татарстанга яки хәтта дөньяның теләсә кайсы төбәгендә. Тиз арада сатып алып бетермәсәләр. Бу бит әле алар бит китапны сатып алып бетерү мөмкинлеге дә бар. Сатып алып бетерсәләр, без аны үзебез дә кай бер очракта сораучылар бар, шундый сораулар килә, интернет аша да теге яки бу китапны сатып ала. Карыйбыз, ул инде сатуда беткән. Ихтыяҗ бар. Без андый безгә андый мөрәҗәгатьләр килгәнне дә без аларны да истә тотабыз. Шул совет утырышында алар турында да әйтелә. Менә шундый китапны сорадылар. Бу өлкәдә берничә китап чыкты да. Мәсәлән, кеше ихтыяҗына карап, кеше соравына карап, быел гына да Калаймах хикәяләре, тоже кеше сорауларын истә тотып, яңадан бастырылды. Ул бездә чыккан китап. Шундый китаплар бар. Һәм киләчәктә дә, киләсе елда да әле пока ниләрне, секретларны ачып бетермим, киләсе елда да шундый китаплар бар, булачак. Планга кертергә тырышырбыз без аларны. Безнең сайтта шундый бер бәхәс булып алган иде. Галим Ишатсаев әйткәнчә, хәзер соңгы 20 елда укучыга кызыклы татар романнары язылмады дип, аңа язучылар каршы җавап бирделәр. Мәсәлән, Марат Кәбиров андый романнар язды, укучылар укый дип. Ничек әйтер идек, соңгы елларда язылган татар романнары, алар популяр татар романнары бар, укучы тарафыннан укылган. Беләсем, ул алай әйтүче, ул китап укымый дип әйтергә мөмкин. Бер караганда без бит кешеләр алар төрле. Мин әйтүемчә, кемдер шигырь укырга ярата, кемдер роман укырга ярата. Монда бәлки ул бит бөтен китап, Татарстанда чыккан бөтен китапларны да укып чыгып, һәм шулар арасында укырлык әйбер юк дип әйтми. Ул бит аны укып бетермәгән бит бөтенсен. Алай фикерләр өчен башта китап укырга кирәк. Аннан соң инде анализ ясарга. Укымаган ки инде укырлык әйбер юк дип әйтүчеләр булырга мөмкин. Без бу мәсьәләдә тагын бер фикер бар безнең. Мин аны
уйлап тордым инде нишләтергә инде бу. Менә бу Расул Гамзатовны да беркем танымаган булыр, әгәр дә аны русчага тәрҗемә итүче булмаса. Безнең укучылар да ул бит зур халкыбызның, инде Россиядә яшәүче халкыбызның күбесе бит инде русча сөйли. Шуңа күрә аларга татар әдәбиятын танытыр өчен без нәфәр уйлыйбыз, нинди дә булса актуаль, популяр әсәрләрне, татар авторларының әсәрләрен русчага тәрҗемә итеп чыгару. Менә шул юнәлештә эш алып барачакбыз. Һәм дә инде бәлки менә шул татарча укымаган һәм татарда яхшы язучы юк дип әйтүчеләр саны кимәячәк, без аларга шул әсәрләрне русчасын тәкъдим итсәк. Мин аны только шул китап укымаудан чыккан ни дип уйлыйм. Марат Кабиров әйткән, күпме бер список төзеп бирде бит ул. Нинди китапларны укырга була. Мөгаен теге кеше әле ул китапларның берсен дә укымагандыр. Укып карасын башта. Мин моның белән килешмим. Сатылу нәрсәне күрсәтә, укыламы соң китаплар? Сатылып бетеп бара бит. Бүгенге көндә без бит тиражны үзебез чамалап куябыз, киңәшеп, нинди тираж белән чыгарыйк теге яки бу китапны дип. Күп иттереп чыгарсаң, калыр складта ятыр дип куркабыз. Бер караганда әле менә складта яткан һәм сатылмаган китаплар юк. Бөтенесе сатылып бетеп бара. Әгәр дә мәсәлән бер китапның татарчасын һәм русчасын алсак, татар авторының дип әйтегез, кайсысы популяррак, андай? Монда төрлечә. Менә мәсәлән, безнең күптән түгел генә ике телдә чыкты Айдар Хәлимнең Татар солдаты. Һәм шуларны сатуын карыйбыз без. Кайсысы күбрәк сатыла? Алар икесе дә бер дәрәҗәдәрәк сатыла. Менә кайсы күбрәк сатылыр дип чынлап та без анализларбыз дигән, бер дәрәҗәдә сатыла. Русчасы да, татарчасы да. Кызыклы факт. Төрлесе була, төрлечә. Менә безнең Бауман урамында бит инде ике кибетебез бар. Еш кына мин үземнең дә ул кибеттә булган эш белән бит инде барыбер кирип гел шунда карап сатып алучылар белән аралашырга туры киләдер. Еш кына керәләр дә, сезнең монда татарча китаплар гына икән дип борылып чыгып китәләр. Мин теге китаплар книги дип язылган бит инде. Без бит русча китаплар эзләп йөрибез дип. Анда халыктан тора, тоже халыкның карыйлар, русча китапларыгыз бармы? Бар, менә карыйлар русча нинди китаплар сатылган. Булай теге күзгә күренеп, анда бит инде кергәч тә Тукайлар, Җәлилләр бөтенесе татарча мөхит булдырылган дигәндә, анда сездә татарча гына икән дип борылып чыгып киткән арада, юк, бездә русча да бар, карагыз, менә өйрәнегез дип туктатабыз да. Русчасын да сатып алалар. Аннары безнең бит бәя ягыннан безнең республикада ул менә Россия күләмендә берничә регионда гына булган уникаль схема эшләп килә. Бу дәүләт тарафыннан китап чыгару өлкәсен субсидияләү. Бу барлыгы менә шул мин белгәнемчә Башкортстанда бар мондый схема. Саха-Якутиядә бар, Чувашта, Удмуртта бераз. Һәм күпме күләмдә ярдәм күләме инде төрлечә. Иң ярдәм итә торганнар арасында безнең Татарстаныбыз. Бу дәүләткә һәм бу мондый системаны булдырган өчен, бу китапларны булдырган өчен просто зур рәхмәт. Ул башка регионнарда, бик күп регионнарга барганым булды. Хәтта менә кайбер регионнарда бер дә китап кибетләре юк. Шундый регионнар бар Россиядә. Китап кибете берәү дә юк шунда. Китап чыгару турында әйтмим инде, нәшриятлар турында әйтеп тормыйм. Әле бездә Аллага шөкер диярлек, һәм дә инде безнең бу субсидия ярдәмендә дәүләттән субсидия биргәнгә күрә без тиражларның 85%-ын безнең республикабыздагы китапханәләргә таратабыз. Һәм тагын да бер өлешен шул исәптән татарлар күпләп яши торган төбәкләргә җибәрәбез. Бу инде Татарстан конгресс аша эшләнә торган эш.
алар җибәрәләр. Шуңа күрә безнең татарларда артык зур ихтыяҗ, татар китабына ихтыяҗ алай артык зур түгел, без аны канәгатьләндерә барабыз. Һәм мондый системаны булдырган өчен просто безнең хөкүмәтебезгә рәхмәт. Башка җирләрдә бик авыр бу эш. Һәм шуңа күрә китап саннары да, әгәр дә без бүген шулай зур итеп елына 200 китап чыгара алдык дип әйтә алабыз икән, башка регионнарда алай мактанырлык саннар юк. Кызганычка каршы. Менә китапның телене саклаудагы роле ничек билгеләде, ни дәрәҗәдә ул? Менә мәсәлән шул башка. Менә тагын да китаптан да олырак, зуррак дәрәҗәле берәр әйбер бармы телене саклауда? Әтияни, бу үзара сөйләшү, ул да барысы да китапка нигезләнеп эшләнә. Балаларны әзрәк караштыргаласаң, алар бит кичкенәдән китапка тартылалар. Китап дип рәсемнәргә, китап укырга, китапны карарга. Бу бит инде балачактан ул бит безгә заложено дип әйтим. Кирип калган инде ул безгә, һәм ул кешенең табигатына кергән әйбер. Инде татар халкы ул гомер-гомергә китаплы халык һәм белемле халык булган. Һәм киләчәктә дә шулай булачак дип өметләнәбез. Һәм башка юл юк та. Безнең шулай булачак та ала бирсә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.